менә шушы үзәкне барлыкка китерү ул үзе бер хыял. Һөнәрчеләр, алар безнең милли һөнәрләрендә һәм хәтта бүтән милләтләрнең һөнәрләрен һәм кул эшләрен күрсәтергә мөмкин. Безнең халыкның иң төп сәнәгате булып ул бизәкле читекләр. Ул инде хәзер бөтен дөньяга танылган. Аны хәтта үз вакытында Мәскәүдә яшәгән сәүдәгәрләр дә килеп, менә шуларга күз салып, аннары үзләрендә шуны модага керткәннәр. Безнең һөнәрчебез Шәйхутдинов Илдар абый, без аның белән Спас ярминкәсендә таныштык. Безнең Алабугадагы ярминкәгә килеп, шулай матур итеп эшләп, килгән бер кешене өйрәтеп. Хәтта Алабугада бүген аның үзенең укучылары бар. Сез кайчаннан шөгыльләнә башладыгыз читек чигүләр белән, читек эшләү белән? С годиками нарушать. Где-то в конце 80-х годов отец нас научил унты делать. Вот с конца 80-х годов, где-то 86-87 год, все связано с обувью. Можно сказать, половина жизни. Это уже не работа, это уже образ жизни. Ничек, хәзергесе вакытта читек кирәк дип уйлыйсызмы? Кирәк. Кемнәр читек киергә тели? Яшьләрме, әллә мәчеткә йөрүче картлар? Юк, большинство яшьләр. Әби авылдан килә, бабайлар килә, большинство әби килә авылдан. Яшьләр килә, заказ күп, әлхәмдүлилләх. Менә бер читекне менә эшләп бетерү өчен вакыт күп кирәкме? Я спрашиваю у клиента месяц, 1 месяц. Бер ай инде. Да. Но если очень постараться, за неделю управиться можно. Было возвращение к своим истокам. Большинство молодежи до 40 лет, 25, 30, 40 лет, вот молодежь такого возраста начинает возвращаться. Вот наши родители, бабушки, дедушки носили. Мы хотим это изучить, возродить и продолжать. Коммерческую сторону смотрится уже на втором плане. Большинство только вот память о своих родителях, о своей истории, о своей культуре. Вот первое, что слышишь среди учеников, это вот это. И большинство ученики и клиенты это жители сельской местности, не городские. Вот. Менә сез хәзер нәрсә эшлисез? Это ичирный шов. То, что единственное место в Татарстане, вернее во всем мире, где шьют вот ичирный шов. Это вот первый слой кожи вот так вот прокалывается. 1, 2, 3 полных круга. Потом прокалывается другой слой кожи. Иглу до упора чуть-чуть назад. И вот так вот петелька, вот как на швейной машинке. Шьется с изнаночной стороны. Чтоб с лицевой стороны вот так получилось. Вот это и есть ичирный шов. В мире его знают как казанский шов. У него предыстория такая. Тот период, который мы называем татаро-монгольским нашествием, в город Торжок поставили молодого наместника. Это доказательство того, что многие вещи взяты из ислама. И вот это все придумали тюркские воины. Жена этого наместника знала золотое шитье и вот это ремесло. Если коротко говорить, именно она в городе Торжок и в Казанском ханстве научила вот этих людей. В 1924 году в городе Торжок закрыли артель «Красная вышивальщица», и вот с тех пор Татарстан единственное место в мире, где так вышивают. Это полностью женский труд, надомный труд. Женщина, не выходя из дома, вот эти вещи может делать. Вот, например, заготовку на сумочку, а вот бисерные ручки. Полностью дома может все это сделать. Вот, станок и обычная швейная машинка. Этого вполне достаточно. Раньше в старину в мастерских, в артелях мужчины только сборкой занимались. А вот эту вышивку, нарезку кожи большинство занимались женщины дома, надомный труд был. Менә сезнең янга яшьләр күп киләме? Мастер-класслар узырга? От способности ребенка зависит, начинать примерно с 8, 9, 11 лет. Были 11-летние ребята, кто 3 сумочки собрал. Вот недавно вот тоже один парнишка тоже собрал свое изделие. Недавно вот тоже вот буквально вот
дня 3-4 назад женщина-мусульманка, мать двоих детей, где-то за 2 недели себе тапочки собрала полностью. Все операции сделала сама, и сборку, и подошву, и все прочее. Есть ученики, которые сапоги собирают себе полностью. Есть ученики, муж с женой, которые готовятся к тому, что открыть свою мастерскую. То есть полную, все, что умею, не скрывая, ничего не утаивая, показываю, рассказываю. Күп кенә һөнәрләр бит инде күп гасырлар буе килә һәм бүгенге заманда аларны торгызырга һәм менә шушы кул эшләрен, кул осталарын, һөнәрчеләрне аларга ярдәм күрсәтергә кирәк дип уйлыйм. Менә шушы максат белән бу үзәк ачылды һәм инде Казан һәм татар һөнәрчеләре генә түгел, бөтен Рәсәйдән килгән һөнәрчеләр дә монда эшли алалар. Чөнки Казан ул бүген бөтен дөнья күләмендә танылган шәһәр һәм әгәр дә чит ил кунагы килеп бүтән Рәсәйнең бүтән шәһәренә бара алмый икән, менә шушы Казанда гына ул төрле Рәсәйнең төрле төбәкләреннән килгән һөнәрчеләрне күрергә мөмкин. Әле сентябрь аенда гына безнең үзәктә Нижний Тагил шәһәреннән подносларга бизәк төшерүче рәссам һәм дымка уенчыгын ясый торган Киров шәһәреннән һөнәрче килеп, менә шунда мастер-класслар бирделәр. Бала-чагаларга һәм зур яшьтәге кешеләргә бу бик кызыклы булды һәм шулай итеп туристларга карата әлбәттә, туристларга килгәндә әлбәттә менә безнең милли бизәкләр, безнең милли һөнәрләр кызыктыр дип уйлыйм. Анысы дөрес. Ләкин менә бөтен Рәсәйнең мәдәниятын менә шушы халык иҗаты, халык сәнәгате аша күрсәтсәк тә бик әйбәт булыр иде дип уйлыйм.